Bugün исәнме? Дәверләрне ғрур кичкән галҗәнәп сүз тәме җуелмаганмы? Тереме ул? Җир шарының алты кыйтгасына сибелгән татар халкының тамырларында яшеме ул? Киләчәккә өмете, рух бөтенлеге бармы? Онытылырга, юк булырга ирек бирмәгән тылсымлы кодрәт кайда яшеренгән? Дәрья төбеннән табылган асылдашлар кебек, халык арасыннан бөртекләп җыелган җәүһәрләр татарлыгыбызны, милли кодыбызны армый-талмый саклаучылар түгелме соң? Дөньяның һәр почмагыннан, һәр бер иреннән, һәр шәһәр авылыннан табып булалармы? Борынгылар әйткәнчә, гел кадерен булбыл, җәүһәр кадерен җәүһәрче белер. Чын талантлы күреп алырга зирәк күңел күзен, милли гамле алы җанын, килер көннең офыкларын тоемларлык сизгер йөрәген генә булсын. Җәүһәрләр халкыбыз арасында гадилеге белән үтә кадерле булган тормыш алып барыла. Ихласлыклары белән күңелне эчкәртә, көй-моңнары белән чын асылыбызга кайтара. Халык җәүһәрләре мәңгелек ашкынуда, дөньябызны хак кыйблага юнәлтүчеләр, милли горурлыгыбызны, әлегә онытылырга өлгермәгән хәзинәләребезне югалтмый яшәтүчеләр бит алар. Саклыйсы килә аларга, кадерлисе, хөрмәтлисе, дөньяга ишеттерәсе, киләчәкнең 1000 еллык дәверләренә шифасы барып җитәрдәй моңны яңгыратасы килә. Бүген нәкъ вакыты. Хәерле кич, татар иленең баш каласын рухи кыйбласы итеп, татар моңына, татар сүзенә сусап җыелган кан кардәшләребез, хәерле кич! Без бүген халык җәүһәрләре халыкара милли мәдәни фестиваль конкурсының гала концертына җыелдык. Хәзер бер тарих укып китәм, игътибар белән тыңлагыз. Киров өлкәсе Нократ аланы шәһәренең Кояш татар җыры халык ансамбле җитәкчесе Рәйсә Мөхәммәтшина борынгы фольклор материалларны табу ансамбленә өйрәтү теләге белән яна башлый. 2013 елда Нократ татарлары яши торган Карино авылына чыгып китә. Ул авылдагы милләттәшләребез аңа берничә җыр һәм биюләрен өйрәтәләр. Шулар арасында Мазары тауы дигән бик борынгы татар җыры да була. Әмма әлеге авылда шушы җырларны, биюләрне җырлаучы биюче инде калмаган була шул. Рәйсә ханым әлеге җырны алып кайтып Кояш ансамбленә өйрәтә һәм әлеге ансамбль шушы борынгы җырны җырлаганда Карино авылы халкы сөенеченнән, горурлыгыннан хәтта елап җибәрә. Борынгы җырның яңа тарихы әнә шулай башлана. Шуннан да искиткеч тарих һәм әйдәгез әле без бу ансамбльне сәхнәгә чыгарыйк. Каршы алыгыз фестивальнең быелгы лауреатлары Киров өлкәсеннән Кояш татар халык җыры халык ансамбле Мазары тауы. Masa
Unutulur barılan buraların yıllarına, iki asırlarına, bir balıkta bakarlarına